Заляпа менен план берип келдиңиз. Сиз инде жылда биздин активлардан жыл сайын катнашасызбы бул чарада? Әйе. Мөмкинлек булган сайын киләбез. Аллага шөкер. Менә минем беренче группа отрицательный план. Миңа инде почетный донор булырга дип тә ниткәннәрем, мин әйтәм, аның хәтле бирә алмам дигәнем, Аллага шөкер биреп барам әле. Биздин Кифая апа менә 15нче тапкыр килгән ди шулай. Әйе, 15нче. Минеке дә шул чамадыр инде. Кайындашларыбызга алга табан нинди теләкләрегез бар? Менә мөмкинчелекләре булса, сәламәтлекләре әйбәт булса, бирергә тырышсыннар планны. Чөнки менә сиз биргән кан ул Кемгәдер кирәк, бик кирәк. Әйе, бик ярдәм итә. Сезгә иң беренче чиратта бик зур рәхмәт әйтәбез. Килә шушында шулай итеп зурлап килеп, канга мохтаҗ райондашларыбызга, республикада яшәүчеләребезгә үзегездән шушындый саулы өлеш керткәнегез өчен сау сәламәт булыгыз. Рәхмәт. Сез белән таныштырып китсәгез иде, иң беренче. Ринат, исемем. Теләшәдә тудым, Теләшәдә яшәйм. Менә бүген бик инде донор көне. Иң беренче тапкыр качан кан биргән идегез һәм нәрсә этәрде сезне моңа? Гөл биреп торам, Аллага шөкер, канны. Бу моңар мен инде студент вакытыннан йөри башладым. Беренчедән инде бар бит инде кешеләр, менә Алла сакласын, канда гөл нуждация итеп торалар. Шуңа күрә ничек булса да, мөмкинлек булса, булышу бик яхшы дип уйлыйм. Шуңа күрә мондый мөмкинлек булганда бирергә тырышам. Бик тә кешеләргә дә әйтәм, пожалуйста, бирегез. Аның берсесе юк, авырлыгы юк. Беренче, икенче биргәндә, наверное, әзрәк теге баш әйләнү була, аннары берсесе юк. Районы халкы бүгенге донор көнендә ничегрәк катнаша икән, активлыклары ничегрәк икән? Беренчедән исәнмесез Теләче халкы. Мин республиканың центр кровяной врачи Абдрахманов Хайдар Кабирович булам иде. Руководитель выездной бригады булса. Без һәр елны районнарга шулай ярты елга бер тапкыр киләбез. Теләче районын аерым алганда да бик зур аерылып тора. Теләче районында һәр вакытта донорларның саны почти 100-дән артып китә. Бу безнең өчен бик зур показатель. 5+ дигән кебек була. Донорлар качественно подготовленлар. Бу эшләрдә инде кемнәр участие принимает? Иң беренче, наверное, районның баш врачы Ирек Илгизовичка бик зур рәхмәт, һәр вакытта каршы ала организовать итә. Шулай ук авылларның фельдшерларына бик зур рәхмәт әйтәм. Алар халыкны китереп хәзерләгән халыкны. Естественно, Теләче районының халкына тоже бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бик каты тырышып участие принимать итәләр. Рәхмәт дигән өчен шулай ук киләчәктә дә исәнлек-саулыкта булып, шулай эшләргә ясап барабызга да. Рәхмәт сезгә. Коронавируска прививка ясатканнан соң кан тапшырырга мөмкин микән? Да, монда бу коронавирус башланганнан соң бер ничә момент бар инде. Менә коронавируска прививка ясыйбыз инде хәзер. Без этого никак не обойтись. Беренче прививкадан соң, икенче чакнадан соң икенче прививка ясыйбыз. Шул прививка ясаганнан соң обязательно бер ай вакыт үтәргә кирәк. Анардан итәрәк биреп булмый. Шулай коронавирустан ауырганнар. Если легкое течение белән булса, бер ай ярымнан соң кан бирергә була. Если тяжелый пневмониялар белән булса, аларга да обязательно бер 4, 5, 6 айлар ял итәргә кирәк була. Бераз организм восстановиться өчен. Тагын соңгы сорау сезгә, менә кан тапшырырга теләгән кеше иң беренче нишләргә тиеш икән? Сау сәламәт булу мөһимдер инде. Кан тапшырырга була 18 яшьтән артып киткән булырга тиеш. Обязательно исәнлек саулык булырга тиеш. Значит, беренчедән безнең нәрсә карыйбыз, без кан бирүче донорларның без хотя бы 55 килодан да артыграк булырга тиеш. Потому что количество крови от массы тела зависит, 6-7% дип әйтәбез. Шуннан соң саулыкка килгәндә бөтен яктан да ул саулык белән әйбәт булырга тиеш. Инфекционный заболеваниялар вакытында сдавать ярамый. Если перенесенные инфекционные заболеванияларның берсе остаточные булса, тоже ни в коем случае сдавать кирәк инде. Но олы яшьтәгеләргә кемнәр элекке сдавать итеп барганнар, анда уже ограничение юк. 60 яшендә дә килеп була. Если в течение жизни операциялар булмаган булса, башка бик операцияларда органнар удалять иткән булса, аларга килергә ярамый инде. Шулай давлениялар булса, кемнәр хронический авырулар белән лекарстволар ичеп бара, аларга тоже бирергә ярамый булса. Бик зур рәхмәт сезгә, исән сау эшләгез.